Здравствуйте! В эфире Толпар ТВ и Лишевские вести. В студии Алина Хадимуллина. Хайырлы сәгатьтә Толпар ТВ каналында сезне Илеш телерадиокомпаниясе сәламлый. Күптән түгел район үзәк китапханәсендә күренекле шагыйрь, публицист һәм җәмәгать эшлеклесе Муса Сиражиның үзенә 80 яшь, әдәби эшчәнлегенә 65 ел тулуга багышланган «Ул моторлык эзли дөньядан» дип исемләнгән әдәби музыкаль кичә узды. Шигърият иле. Ул кемнәр өчен бик еракта, бер татлы төш кебек кенә. Шигърият иле шагыйрьләр иле. Тик алар гына бу хисләрне кичерә, күтәрә алалар. Бу дөньяны аңлап, ничек бар шулай кабул итеп, яшиләр, иҗат итәләр. Берәүләр дөньяга сокланудан, икенчеләр гашыйк булудан диләр. Шулайдыр бәлки. Ә менә шагыйрь, публицист һәм җәмәгать эшлеклесе Муса Сиражи хаклык, дөреслек өчен көрәштән башлый иҗади эшчәнлеген. Бары тик 12 яшьлек кенә Муса колхоз малларының ничек көн күреп интегүләрен тасвирлап, ул чактагы Кондра район гәзитендә тәнкыйть мәкаләсен бастыра. Каты эләгә малайга. Ләкин беренче алган чыныгы гомерлек була. Гомер буе көрәшче булып кала әдип. Шагыйрь үзенең гражданлык рухы белән сугарылган шигырьләрендә, публицистик әсәрләрендә уй-тойгыларын кыю, гадел һәм принципиаль рәвештә әйтеп бирә. Аның иҗатын гомер буе бишек җыры, әнкәйләр фатихасы һәм туган җир моңы озатып килә. Шуңа күрә ул әсәрләр укучылар күңеленә якын, кадерле. Күпме юл үтсәм дә, кайларга китсәм дә, һәр яктан туган җир күренә. Җил булып исә ул, җыр булып күчә ул, гөл булып күңелгә үрелә. Шагыйрь 1939 елның 1 февралендә Туймазы районының Төпкилдә авылында туган. Ныгыш буендагы әрәмәле тугайлы матур авылда ул 7 еллык мәктәпне тәмамлый. Кондрада урта белем ала. Әдәби иҗатка тартылуны Башкортстан дәүләт университетына алып килә. Студент елларында ук редакция чакыруы буенча Кызыл таң газетында эшли башлый. Аннары аны китап нәшриятенә мөхәррир итеп алалар. Берничә елдан соң Муса Сиражи университетка укытучы эшенә чакырыла. Арытаба тормыш башкалачлары телевидениедә мөхәррир, язучылар берлегендә татар әдипләренең иҗат берләшмәсен җитәкләү, Кызыл таң кушымтасы бердәмлекне чыгару, Халыкара Ватан корпорациясенең шул исемдәге гәзит оештырып, башкорт, урыс, татар телләрендә нәшер ителгән бу басманың баш мөхәррире булып эшләүе белән бәйле. 1966 елда беренче китабын «Очрашу» дигән шигырьләр җыентыгын чыгара ул. Узган чарада шагыйрьнең иҗатын якын күргән бик күп кунаклар, райондашлар катнашты. Аңа карата тирән ихтирам хисләре, котлау адреслары, теләкләр яңгырады, бүләкләр тапшырылды. Бuna bir tane isime de nişekler күңелгә Musa деген исем şu her kişinin күңелгә якын булып, ничектер май булып ягылып керә торган. Исемендә дә бар, уже ниндидер тартып торган бер мөгъҗиза яшәгән сымак. Менә беренче танышу сезнең белән булды. Мин райком партиясына эшкә килдем 81 елда. Шуңа санап карагыз, бу 39 ел була. Шунда лекторийлар башланып китте районда. Лекторийлар. Ул Башкортстан Язучылар союзыннан жиналып, ул бары тик Илеш районында булды ныклап, күп елларга барды. Лекторийга киләләр иде, республикабызның танылган, халык яраткан, халык иҗатын якын иткән шагыйрьләр һәм язучылар. Шулар килеп, район партия комитетында, аннары район культура йортында, авыл культура йортларында бик күп төрле менә шундый халык белән очрашу була торган иде. Беренче чиратта ул очрашулар дил укытучылары катнашлыгында, шуннан соң интеллигенция вәкилләре катнашлыгында була торган иде. Менә шушы лекторияларда бик сирәгендә генә катнашмагандыр Муса Шәрәфетдин. Ул һәр берсендә
актив катнашучы иде. Һәм менә мин инде шул идеология эше белән булышкач, шөгыльләнгәч, бергә аларны ияртеп, бергә алар белән берлектә шушы халыклар белән очрашуда катнашырга туры килә иде. Бар шагыйрьләрнең, язучыларның төрлесе. Шул күпмедер ки күләмдә иҗат булып, шушы иҗатына гомер буе табынып, шунда булганда, булмаганда, гафу итсеннәр, мактанып, гомер үткәргәннәр. Бар тыйнаклык белән халык арасында яшәп, халыкчан шигырьләр, халыкчан әсәрләр иҗат итеп, халык арасында халыкның бер өлеше булып яшәгән шагыйрьләр һәм язучылар. Менә мин шундыйлар рәтенә бу сагай сезне кертер идем. Ул шагыйрь булу минемчә үзе бер батырлык. Бар шундый шагыйрьләр сүзләрне рифмага төзәләр. Рифмага төзелгән сүзләрдән кайсы берсеннән юллайсың, мәгънә таба бетереп булмай. Бар шундый шагыйрьләр рифмасы да бар, бәлкем нык кире бетмәгәндер. Әмма ләкин мәгънәсе тирән ята. Шул мәгънә күңелгә килеп керә. Кешеләргә омтылыш, яшәүгә ниндидер юл күрсәтә, омтылыш бирә. Менә шундыйларның берсе Мусагай. Менә әйтелгән монда публицист дип. Иптәшләр, публицист ул көндә, көн сайын, сәгать сайын, минут сайын тормыштан, кешеләрдән нәрсәдер юллаучы, нәрсәдер табучы, ачучы, ondan соң гына аны кызылтан битенә, маяк битенә, башка нәрсә битенә салып була. Әгәр дә монда булса, һәм монда булса. Менә шундыйларның берсе, ул тоже батырлык кылып йөргән. Мин кызылтанда күп мәгънәләрегезне укыдым, әсәр публицистик басмаларыгызны. Һәр берсендә изләнү аша килгән материаллар ята. Тик кайдан ишеткән, мондан тапкан, булай алай-булай гына җыентык сүзләр түгел. Менә бу Мусагай. Һәм дә иптәшләр, менә ныклап карасак, кешенең хезмәтен билгеләүче, данлаучы, күтәрүче, менә кадрлар белән эшләткәч инде күп еллар белән төрле наградалар бар. Кешенең хезмәт тормышка, дөньяга салган хезмәтен билгеләүче әйберләр, алар заслуженный дигән сүз белән башлана. Ул аны хезмәте белән яулаган дигән сүзне аңлата. Менә ул заслуженный работник культуры БССР, заслуженный работник культуры Российской Федерации. Бу профессиясына бирелгән. Шул эшен ныклап җиренә җиткереп башкарганга бирелгән исемләр. Булар синеке, Мусагай. Менә Туймазы районы бик күп шәхесләр биргән. Мин нык табына торган идем. Язучылар союзы председатель тоже Туймаздан булды. Асад Маскотович Мирзагитов. O талантлы, büyük, драматург беләсез бит инде, язучы. Менә ул шундый тылсымлы яктыр. Әмма ләкин дә Илеш сәнгатьчеләрен, иҗатчыларын ничектер үзенең булмышы беләме, халыкның тормышы беләме, яшәүше беләме, тырышлыгы беләме, ниндидер нәрсәсе белән тарта һәм үзенә сыендыра. Сезне дә шулай итте. Рәхмәт, Мусагай. Илеш yerində. Мин Илеш дип сезнең язган әйберләрегез бар. Әгәр дә игътибарлап укысагыз, андай әйберләр бар. Ул тоже безгә горурлык ята. Туймазыда туып, мин Илеш дип йөрү безгә, значит, мәртәбәлек эштәй. Без аңа рәхмәтлебез. Рөхсәт итегез, шушы менә матур юбилеегызда, 80 яшьлек юбилеегызда район администрациясе исеменнән безнең ягымлы итеп язылган сүзләр, менә монда Мустафин кул куйган, печатен баскан,
İn izgi tilekler, bir ayın administrasiyasının şahsen onun tileklerin min meytuk meykeşmeyi sizge jitkirem. Bularını jaylap buna, aşıkmaygına, her bir sözün sindirip buna, kumulgiz bile anlap buna okursuz deyip işanam. Şuşunu ırksat digiz topşırığa. Şundan indi şeşkeler. Buna sizin konuğunuz her bir akta ak buldu. Şu ak rozalar sımaktağında ak bulup kalsın yarayın. Hem kişkegine isterlik indi. Şen konuğundan sağlık, selametlik, icadi uzun ömür, birge iliş yerinde yaşarga yazsın. Beyramınız bile, yaram. Musa Bey bilen biz Min Kızıltan'da 85. yılda işketliyle tanıştık. Musa Bey bik dertli, bik şoyan, bik nık uyuşturuşan, bir yine merapiyatiyada şurada onun yolkanlı uyuşturuğundan başka ötmeydi. Mene eli onun yubileyine hazırlanıp yürgende, min eytem Musa Bey özü meni burunda otursa, özünün yubileyin şu katlımadır edip ötkerriydi. Jilaplar şibere yazdım, telefondan söyleşeriz, Musa Bey'in de üzüle. Feniye şu aytsan bulmuyor mu? Feniye bu aytsan bulmuyor mu? Bulmandan beni uyuşturup oturar. İlişler. Şolay da pek matır öttü. Duymazı dağlar, üzleri de kanagat koydular. Şundan Musa Bey oranına işe geldim diyeceğim, ben Sayuz'da, Nerk Musa Bey oranında işlep oturam. Eli de onun Ulu bilen yazılgan senaryolar gelip çıkar, şularga dayanıp binde uğurlaşıp kişilerinin yubileylerini kerem. Musa Bey'in onda şu katlı motor fikirli şiirleri gelip çıkar. Umumen aktif, iskitkiş aktif kişi. Sıklanıp duymazlar. Eline koyarım oturam. Şu giriş, 85. yıldan işe kursa Musa Bey'in şu giriş eşiğine yukarıgan. Yılmayı da çok haylekergine yılmayıp koya. Musa Bey'le biz indi Tuymazı'ga barıp biznikiler bik motor kutlap koydular. Şuna göre okup durmayayım ona bağışlangan kutlavlarına. Mine özümün Tulpa jurnalında benim bilen Gülfiye Payınusova interview olğanı, men sizge şunu bula giden, okursiz, benim kimligimni bilirsiz. Hazır indi Musa Bey'e bağışta bir şeyler okusam kile. Seninkiге ömür boyu biyer idim. Ollarında başlarımны iyer idim. Min ülgürgen şarap kibik urilgine, tügülerge turam senin irinlerge. Dik kinet karlı yağmur bere yüzge, yaz dip talpıngan künülüm kire kızge. Senin ozlar koraşımны kırav ete, жылы kuyun kütem üzüm etem. Senin nazlı sözlerinden erip gitem. Tamşı bulup damar idim, akıl kertte. Hisler beyde, kungul yazak, janda uşak. Mine oşılır katırgan kışak. Min aradım hislerimni beyde tutup. Bu tatar hatınının dıynaklığı. Бүгінгі күнде Musa аға бәрәкәтле илеш җирендә гомер кичерә. Кичәдә яңгыраган иң изге матур теләк әлбәттә гомер юлдашы Рәсилә апа Басыровадан булгандыр. Hürmetli dostlar, ilişkiler, ben bugün şunday matur ettirip, yurttaşımın yubileyine gelgensiz, şunday yarım kısarı suratına sizge şaşaytırıp, tanıp, bilip, matur ettirip, şunday katlav sözleri yetkirgenimiz için. Günler sayında, eli katlavlar oldu, bulur, Tuymazı administrasiyası bek matur etip ötkerdiğinde yubileyen Bavarista öttü, bek matur 15. Mart günü öttiğinde ilişten de katnaştılar, matır konsert numaralar bilen katnaştığında. Ben indi bugün şunu edesim kele, en birinci şuşa Musa bilen tanışı bilen kitabına karayısın beken kişinin nerse bilen soğuşalım eken deyip. Şunun Siyu Kadırı degen şiirine tap buldum da hemen de köpte ötmey, oğlunun jır ekenini anlap, şu jırını öğrendim. Bu jırga Rezvan Hakimov ki yazgan Siyu Kadırı deyip atalı. Sizge de uşardık.
Муса Сиражи 20-ге якын шигъри публицист һәм тәрҗемә китапларының, балалар җыентыкларының, бик күп телевизион фильмнарының сценарий авторы. Шул ук вакытта бик күп тамашаларның режиссеры һәм алып баручысы да. Үзенең җырлары белән халыкка киң билгеле ул. Телевизордан яшь яңгыраган йокларга кебек әсәрләрен дә халык үз итте, яратты аның. Муса агайның базар юлында дигән бер шигырен әйтеп, укып ишеттерәсем килә. Алда кара тасма булып, сузыла базар юлы. Юлай ишәк җитәкләгән, куалый арттан улы. Үтә булар үзәннәрне, кырларны терек-терек, килеп кергәч бер авылга, кешеләр моны күреп, кызык итеп карыйлар да, калалар шул чак киреп. Бигрәк ахмаклар инде. Карагыз әле, кара. Ишәк җәлләт икесе дә интегеп җәяу бара. Авыл башын чыккач алар шунда ук тукталалар. Аталы уллы шатланып, ишәккә атланалар. Тагын авыл, ачы сүзләр арттан озатып кала. Ике ишәкне бер ишәк ничек күтәреп бара? Уктай кадала юлайга халыкның төртмә сүзе. Улын атлатып ишәктә торып кала бер үзе. Юл авылга кергәч тагын халык әйтә. Кара син, картлаш үзе утырганда җәяүләткән баласын. Теләге һич булмаса да ишәктән төшә юлай. Әтисенең урынына менеп утыра малай. Тагын авыл, ачы телләр кала шулай сөйләнеп. Картайган башы белән атлап бара сөйрәлеп. Юлай улын төшерә дә, каңгырды инде баш ди. Дөньяда күпме кеше бар, шул тиклем төрле караш. Өйдән чыккандагы кебек атлыйк улым без юлдан. Һәр кемне дә тыңлый калсаң, язуың бар акылдан. Алда кара тасма булып, сузыла базар юлы. Юлай ишәк җитәкләгән, куалый арттан улы. Әткәйемнең кинәт кенә радиодан, 5 тәңкәлек радиодан агылган җырын тыңлап чәйшеп утырган вакытта кинәт кенә дикторның шундый белдерүе яңгырады. Хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз, хәзер Салават районында яшәүчеләр өчен җыр башкарабыз. Әйтәңләре исемле бу җыр. Һәм кинәт кенә чәйшеп утырган әтиемнең сискәнеп китеп урыннан сикереп торды һәм радиога таба йөгерде. Радиога таба йөгергән вакытта урындыгына абынып китте дә урындык тавышы белән радиода бу җырны язучы кешенең исеме ишетелми калды. Әткәйемнең өстәл янына утырып, ишетә алмадым бит, ишетә алмадым бу җырны язучыны дигән сүзләрен шул тиклем аптырап та карап утырды. Нинди хәл бәйле икән әткәйемне бу җырны язучы кеше белән дип аптырарлык та инде шул. Бер елны Илештән үземнең туган ягыма Әйгуена кайттым. Һәм шушы вакытта, кызым, син Илештәсең.
Musaga yakın tügülsün miken? Eydeli minin bilen dedi de yılga boyuna alıp gitti. Etkeyin bu vakitte oluğaygan idiyindi. Toğuyasına mini kutırdık, ostan eyge kara kuturabız. Benim için büyük istelikli uğrun bu kızım dedi. Mine tigi yigit bilen, minnek şuşa toğuyasında uçraştın bit dedi. Hem silep alıp gitti. Yılga boyuna çetirgan idi ul yigit her vakit. Studentlar atrada bilen bizning ovulga ishga kelganlar edi. Mene ol yigitga qarayım da, bir de og'im suvli yilg'ali, tosh qiyalı iller ilinde yaşamagan ahri bu yigitdi. Onun yanına barıp tanıştım, sileship gittim. Hem şunda ol etti. Menim etiyim ömür boyu ovul hakimiyetinde işledi. Hem ul studentlar atrada studentlar bilen her vakit beylenişte turdu. Ey Savigen abay, bilmeysiz bit özünün nindi motoru yapta yaşaganıgız ne dedi. Mine min her vakit düşem, şiirler yazam min abay dedi. Özünün көңіліме ilham nuru ister için, min sizin ey boyundan, bu taş kıyalardan ilham alıp minem dedi. Ey enem, şiirler yazasın mine, şul dikim eynin aktıysın motor itip. Yokzali eyde ey boyu turunda bir jır dip ettin di. Tınlarız biz seni radyodan. Yazarmın abay, koytayım kınayla ufağa, şiirin de yazarmın, kiyin de yazarbız. Siz anı tınlarsız bir radyodan demettiri. Mine şundağına açılıp gitti, ne işin etiyim, radyo yanına tutta kabay yugurgeni işin. Ul şundan da şul jırının avtırı, ul kurgen Musa buldum iken deyip uylap yugurgen iken. Hem mine şunda uyladım da, şundan da, bu bit etiyim bilen. Elle nişe günler gapleşip yürgen Musa Siraji iken dedi. Deyip uyladım. Etiyim eydi. Kızım dey. Kuresiydi şuşu. Musa'nı tağım bir tapkır ulgençeydi. Etiyimden indi oluğaygan iken nesep kalı. Eti, min senin vasiyatını ötermen. Kurirge tırışırmın bir Musa'na eğer de şınlap da ol Musa bulsa deydi. İli şırayına koyttım. Tupturu yugurdum bibliotekaga. Aldım jırlar kitabın tabıp. Tiz gine bitlerini aktaram, артынан da qarayım. Hem kelip çıktı bit. Ey tamnары isimli jır. Bizim avul gümür boyu şuşu jırını jırlap yaşadı. Size rahmet etip. Hem nek şuşu Salavat rayonunun Laklı avulunda jeyrep ağıp yatkan ey yılgası turunda şırlap tabılgan sizden bu jırınız. Etiyimden көп selam. Sizni sağınıp yaşadı. Hemine mine sizni onun kızına görürge nasip bulgan iken. Arını tıpızayırı suçup canı doğar. Şul jırlarını kine salır, illi sağınlar. Ufuklarla nurlar yara, ışıllarını yara yara. Sıvıklar sular bana, eyde tanrı dolar. Sıvı bülbül ekmek. Ufuklarla nurlar yara, ışıllarını yara yara. Sıvıklar sular bana, eyde tanrı dolar. Koydur kuşlar gitsin tavanlarga, ufak bulutlarga uğralar. Nişe gidip alan, nişe gidip, adaşmışa deriz yuvalar. Nişe gidip alan, nişe gidip, adaşmışa deriz yuvalar. Musa Сиражиның иҗаты киң колачлы һәм күп кырлы. Ул гадел тәнкыйтьче дә, җитди тәрҗемәче дә, сатира һәм юмор остасы да. Нәниләрнең күңел дөньясын, аларның психологиясын яхшы белүче балалар шагыйре дә. Безнең өйнең кыегында күбәйде күгәрченнәр. Көндә ашатам аларны, ашыгып йөрмәсеннәр, күңелле гөрләсеннәр. Күгәрченнәрне җыям мин, гөр-гөр диеп эндәшеп, алар яныма шунда ук килеп төшә гөрләшеп.
Şimler sibem, ikmek birem, kanatlı dostlarıma. Kuna alar kurukmuşa, başıma, uçlarıma. Tuğan günüme abıyım, getiryen zor o ayu. Usal ayu, lekin ona hiç gülüşmey o ayu. Başından sıйпап әйтәм аңа, ey ok ayu, zor ayu. O enenler olduğunda yaramay, hiç zor ayu. Bizning bilan bulim di, sen. Kirekdir yuvaş ayu, hazır kışaklap yıklayman, hazır ol yuvaş ayu. Devletinin uğuzı var, onun uzun mügüzü var, usal uzun. Şorday kuzu, bir obzarga ol bir özü. Bir gün obzar vatkan uğuz, hem шығып da şapkan uğuz. Ey izleybiz, koyda koşkan, küşke taptık tüvenişten. Ник obzarını şimirgen ol. Niye bulsun, simirgen ol. Gülmegin sina niçik kilişedine. Yaxşı kılan üçün bu gülmek pul etmene. Yakaların şigip motor itip kirtükken. Elinde elin bit olmananı kibitten. Kibitke kiyimlerini kim sımtıgı bir uşu. Bileminde fabrikada tıgı bir uşu. İndi dine mina kiyimni kimler giyer? İşi, valim, igenişi, bir kubanı kiyuşu. Bilmesem ben eliyim at kazangan tıguşu. Devaniyim oğlu yaşta her şey huzlek giyavu. Şunu kiyip tıgavu, şunu kiyip şigavu. Bir gün jirge taşıp gitken huzleginin vintiga. Özlü yanı davaniyim büküreyip intirgip. O nerseke davanay bir beleki kışkine. Yüzlüyüz, tabıp bulma hiçkine. İnti tabılmaz diyende iske düştük kül itip. Oyraklarda magnet var bir, alıp çıktım jül itip. Şirem üstünden şudarıp yürtken idem magnetini. Kiner yuvalgan nerseke magnetimni itti. Sen bulmasan didavaney, tapmaz idip gömürdey. Bizden yaxşı көрәйкән bu әкәмәт тимердей. Хезмәтенә күрә хөрмәте ди халык. Муса Сиражиның да иҗаты һәм иҗтимагый эшчәнлеге лаеклы бәя ала килә. Ул Башкортстанның һәм Русиянең ат казанган мәдәният хезмәткәре, Фәтих Кәрим исемендәге премия лауреаты, Башкортстан Республикасының мактау грамотасы белән бүләкләнде. Ул 15 ел башкорт һәм татар халыклары дуслыгы җәмгыятенә, 10 ел республика татар мәдәнияте үзәгенә җитәкчелек итте. Башкортстан президентының иҗтимагый советы әгъзасы булды. Кадерле затлы Илеш туганнарым. Менә Илешнең иң шәп кешеләре, Илешнең каймагы җыелган кебек миңа калса. Менә мин беләм, сезнең күбегезнең йөрәгендә шәп бер этлек яшәй. Ул этлек моң һәм шигърият. Кешеләргә сынмы, ялган дусмы, гашык булды минем йөрәгем. Кайберенә соңыннан кирәкмәдем, алып чыккач инде йөрәгемнән үзенә кирәгем. Бер гөнаһсыз чәчкәләр качак, шундый хәлдә икән калалар. Бал кортлары аннан бал алалар. Ә еланнар шул чәчкәләрдән үзләренә агыл табалар. Мин әйтәм, ошырасам серемне ашам инде. Ошыралыйсам нишләйем соң? Тизрәк ашам инде. Күрермен, ашар инде. Турыбыздан узак көндә йөрәгемне кузгатып, койма ярыгымнан гына балама куятып, булса икән сүз катып, яннарына ашып барам канатлык истәгенә. Кичә мин убы булдым, ялмадым истәменә. Ләкин бит төштәгенә. Үзе бәлки белмидер дә, минем кигәннәрем
күбәләктә җилпенеп тә җилкенеп йөргәннәрен, уфалла шушы микән ул мәхәббәт дигәннәре. Башкортстан төп килдем, мәхәббәтен минем төп илем дип яшәдем. Безнең төп ил Башкортстанда бар бит әле. Һәм 8 генә еллык шигырь яздым мен. Диңгезеннән аерылса, тамчы кала төссез. Кыясыннан аерылса, бөркет була көчсез. Куагыннан аерылса, былбыл сайрый хиссез. Төягеннән аерылса, сәсән кала өнсез. Башкортстан, тамырларым синдә, нишләр идем сенсез. Курыкмыймын мен урманда бүреләр йөрүеннән, бәйдәге усал этләрнең шашының өрүеннән. Курыкмыймын крокодилдан авызын зур ачса да, курыкмыймын орманда юлбарыс юл басса да, бер нәрсәдән курыкмыймын. Мен шундай көчле ләсә, курыкмыймын мен каздан да, әгәр дә тишләмәсә. Безнең мақмай, кызык мақмай, йортыбызны шәп саклай. Үткән сүткәнне күрә, үткән сүткәнгә өрә. Үйгә кергәнне күрмәй, үйгә кергәнгә өрмәй. Сез сорарсыз, нигә икән ул өрмәй? Чөнки белә, безнең өйгә начар кешеләр кермәй. Силкыда китерделәр, хәле бик мөшкел иде. Палатада ята егет уфылдап, 3 көн инде. Яна егеттә гамземи кашты төн йокылары. Ярдәм итмәй һичбер дары кудаткан куллары. Менә бер көн килеп керде бер сылу палатага. Шибәрлекне биргән Алла, ват бу халатлыга. Карлыгашының канатылай кашлар киткән кыелып, карашыннан йөрәгенә нурлар тора кыйлып. Телләреннән әзер кебек назлы сүз түгелергә. Иреннәре турасыман иренгә үрелергә. Кыз егетнең беләгенә уколны кадап тора. Егет авызын ачып аптырап барап тора. Сизмәй укол шәмәтен тоймый йөрәксезлеген. Хәҗитә ул җир йөзендә әйтерсең дә кыз да ул. Онытты егетте дөньясын авыру барында. Имеш матурлык алдында бу шергенә йөрүндә. Иреннәре сөя битти. Осылма битләр дә. Менә шул зимешләрдән тик бер авыз итәргә. Тора битти тулымнары муенга сарылырга. Күрмәсәм, үләрме кебек сагышып сарылырга. Тәрәзәнең бусларын уттаны белән эретә. Сөйгән кызының килгәнен көтеп ала һәр иртә. Салкын кышта шәшкә атты егетнең саф хисләре. Янып киеп сестра кызга шигырь язды кичләрен. Бүген ана алар тышта йөриләр каратышып. Bir-birsin aratışıp, bir-birsin yaratışıp, köyertinden günler öttü. Ulim kütken yigitni, kütmegende sestra kızının muhabbeti tırıttı. Siz sorarsız ilendi mi, ul yigit hazır koyda. Yani şiir okup tıra, ul yigit sizin ağında. Узган әдәби музыкаль кичәне китапхана хезмәткәре Клара Халиуллина әзерләп алып барды. Гомер озынлыгы үлчәгәндә җирчыклар ни дә чәчнәмә, шагыйрь гомере йөрәк яше белән янып яшәү белән үлчәнә. Калган гомерләрне балкытып янып яшәйгәле Муса ага. Тагы да олуг юбилейларыгызны шушылай иҗатташ дусларыгыз, сезнең әдәби мирасыгызны сөючеләр белән бергәләп каршы алырга язсын безгә. Я еще в детстве решил попробовать. Некоторые для крутости начинают это делать. Я не такой. Вообще часто этим занимаюсь. Даже злоупотребляю. Расслабляет хорошо. Любой стресс снимает. Настроение поднимается. Теперь это мой стиль жизни, наверное. Бросать? Нет, бросать не могу. Да и, наверное, я не хочу. Наркотики убивают. Я выбираю спорт.
Открылся новый большой просторный магазин «Мегапланета» для всей семьи. Здесь представлена недорогая, комфортная, модная одежда и обувь для создания завершенного образа на любой случай, как для взрослых, так и для детей. Представлен богатый ассортимент мужской и женской одежды. Имеется отдел подарков, домашнего текстиля, а также игрушек. При покупке товара от 1000 рублей предоставляется дисконтная карта с 7% скидкой. Приходите, покупайте и экономьте. Магазин «Мегапланета» работает без выходных и без перерыва с 9 до 19 часов. «Мегапланета». Модно не значит дорого. Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле җыр моң сөюче тамашачыларыбыз. Язның җылы назлы сәламнәрен юллап, чын күңелдән музыкаль котлаулар программасын башлыйбыз. Экраннар янына якынрак Нәфисә Сәйфетдин кызы Халимованы чакырабыз. Сәйеткул авылында туып үскән, югары яркәйдә яшәүче, безнең өчен җир йөзендә иң кадерле, иң газиз булган, гаиләбезнең алтын нигезе булган, кадерле, яраткан тормыш иптәшем, әниебез, картыебыз Нәфисә Сәйфетдин кызы Халимованы ихлас күңелдән 65 яшьлек матур гомер бәйрәме белән тәбриклибез. Йөрәк түребездәге иң изге теләкләребезне юллыйбыз. Сабыр төбе сары алтын диләр. Бу сүзләр безнең әниебез хакында әйтелгән кебек. Җир йөзендәге иң сабыр, иң түземле, иң тырыш, иң уңган, алтын куллы әниләрнең берсе ул безнең әниебез. Якыннары, туганнары арасында ихтирам, кадер-хөрмәт яулаган, һәр кемгә ярдәмгә килергә әзер кеше ул безнең әниебез. Күңелдә тынычлык хисе уятып, яхшылыкка омтылып, һәм башкаларга үрнәк булып яши безнең әниебез. Улы йөрәкле, киң күңелле, сабыр җанлы, түземле, тырыш, бердән-бер кадерле кешебез. Тормышыбыз күгендә балкып янган якты йолдызыбыз син безнең. Сөекле әниебез гаиләдә төпчек, 5нче бала булып дөньяга килгән. Гомер буе телеграфта тырыш хезмәтен салып, хаклы ялга чыкты. Яшьлегендә югары яркәй авылы егете Рацел Касыйм улы белән танышып, кавышып, 3 баһадир ул тәрбияләп үстерделәр. Бүген балалары үз тормышлары белән яши, эшли. Наил уллары югары яркәйдә тормыш иптәше Айсылу белән 3 бала үстерәләр. Уллары Дамир Уфа шәһәрендә яши. Барлык ярдәмнәре, дөрес юнәлеш биреп, тормышның кадерен белеп, безне яратып, кадерләп үстергәннәре, шушы матур изге дөньяга бүләк иткәннәре өчен без әти-әниебезгә чиксез рәхмәтлебез. Алар алдында зур ихтирам белән баш иябез. Газизләрдән газиз кешебез. Гомер юлын күпләргә үрнәк буларлык. Син юмарт та, кунакчыл да, безгә киңәшче дә. Дөнья көткәндә акыллы киңәшләрем белән юл күрсәтүче дә. Кыен чакларда иңеңне куючы да син безнең өчен. Һәрчак безне кылач җәеп якты йөзең белән каршы аласың. Тәмле ризыкларың белән сыйлыйсың. Ә бит безнең кадерле безнең әзерләгән ризыклары телеңне йотарлык була. Күз нурларын түгеп бәйләгән, чиккән, теккән әйберләре күзләрнең явын алырлык. Кадерле без, синдәге күңел байлыгы, ихласлык, сабырлык, аклык, сафлык яшәүгә җиңеллек исти. Сиңа булган рәхмәтләребезне, теләкләрне сүз белән генә әйтеп бетерергә мөмкин түгел. Алар иксез, чиксез. Күз нурыбыз безнең, сиңа күркәм гомер бәйрәмең уңайыннан сәламәтлекнең кырыштайын, бәхетләрнең гомерлесен, гомерләрнең бәхетлесен, шатлыкларның көтелмәгәндә килеп торганын, әтиебез белән тигез парлар булып, озын-озак бәхетле гомер кичерүеңне, үстергән балаларыңның кайгы-хәсрәтен күрми, аларның бәхетенә күмелеп, оныкларыңның шатлыгына төрнеп, рәхәт яшәүеңне телибез. Йортыбызда бәхет кошлары сайрасын, күңелең көр, кәефең гел күтәренке булсын. Сөйкемле карашың кояшка тиң, бар тормышны нурга күмәсең, бу дөньяның барлык хикмәтләрен,
бары тик син генә беләсең. Тормышта гел ярдәм итеп тора. Зирәк киңәшләрең, җылы сүзең. Иркәлисең, яратасың, юатасың, тыңлыйсың да, аңлыйсың да үзең. Сәламәтлек, озын гомер яссын. Гел көләч һәм яшь бул әлегәчә. Күңелең синең күтәренке булсын. Сөенеп һәм сөендереп, мең яшә. Без сине бик нык яратабыз, дип дәшәләр сезгә иң изге теләкләр юллап, тормыш иптәшегез Рацел, улларыгыз Наил, Дамир, киленегез Айсылу, аныкларыгыз Алия, Артур, Радим. Хөрмәтле Нәфисә Сейфетдин кызы, сезне ихлас күңелдән матур гомер бәйрәмегез белән котлыйбыз. Мәхәббәттә, бәхеттә, ныклы сәламәтлектә, тормыш иптәшегез белән бер-берегезгә терәк булып, балаларыгызның изгелеген күреп, дөньяның бар матурлыгын күреп, яшәвегезне теләп калабыз. Күркәм юбилейгыз котлы булсын. Мизгелләрне сагынып көтәбез, гомерләр сизелми үтә. Йөрәкләрне әрнетеп бетеп, кемнәрдер мәңгелеккә китә. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләр тулганчы. Тәкъдирләр язылган маңгайга, урап үтеп булмый язмышына. Бәхет өчен җиргә туганыбыз, гөлгә күмәр өчен тормышына. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде туйганчы. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләр тулганчы. Барыр юлыбыз якты булсын, бетмәсен дөнья мәшәкате. Исән сау булганда туганнар, яшәүләрнең шунда рәхәте. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде туйганчы. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләр тулганчы. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде туйганчы. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләр тулганчы. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләр тулганчы. Чираттагы музыкаль күчтәнәчебез Фәния Хәсән кызы Яхина хөрмәтенә яңгырый. Бишкурай авылында туган
Хәзерге вакытта югары яркәйдә матур гомер кичерүче, безнең өчен җир йөзендәге иң кадерле булган хөрмәтле әниебез Фәния Хәсән кызы Яхина гомеренең матур бәйрәмен 60 яшен билгели. Без кадерлебезне ямьле язлар алып килгән күркәм юбилей белән ихлас күңелдән кайнар котлыйбыз. Бүген синең туган көнең, димәк, безнең өчен бу икеләтә туган көн. Син булмасаң, без дә булмас идек, син тумасаң, без дә тумас идек. Сиңа кырыштай тазалык, яхшы кәеф, исәнлек, саулык телибез. Сиңа шушы ямьле бәйрәмеңдә меңәрчә рәхмәт сүзләр әйтәбез. Син дөньяда иң затлы, саваплы кешеләрнең берседер. Без сине шиксез хөрмәт итәбез, чын йөрәктән яратабыз. Кайгы хәсрәткә бирешми, һаман шулай көчле рухлы һәм ярдәмчел, изге күңелле булып озак яшәргә насыйп булсын. Рәхмәтләргә һәм рәхәтләргә төренеп яшә. Озын гомер сиңа. Сөйкемле карашың кояшка тиң, бар тормышны нурга күмәсең. Бу дөньяның барлык хикмәтләрен бары тик син генә беләсең. Сәламәтлек, озын гомер язсын, гөл көләч һәм яшь бул хәзергәчә. Күңелең синең күтәренке булсын, сөенеп һәм сөендереп, мең яшә. Иң изге теләкләр белән балаларың, оныкларың, туганнарың, кода-кодагыйларың. Хөрмәтле Фәния Хәсән кызы, 60 яшьлек юбилейгыз котлы булсын дип дәшәбез бездә. Киләчәк көннәрегез кояш кебек якты, җыр кебек матур булсын. Күңел түрегездәге барлык изге уй-хыялларыгызда тормышка ашып, сезне тагын да бәхетле итсен. Кадерле кешеләрегезнең җыр бүләге сезнең өчен яңгырый. Азмы күпме ел узган, бу хәл тарихта калган. Беренче авазын салып, ширгә бәләкәш туган. Башта тәпи юылган, аннан исем кушылган. Зур тормыштан атлый, инде юбиляр булган. Булдың синдә юбиляр, агылсын моңлы көйләр. Сандугачлар үтеп алып, истәлек итеп силәр. Булдың синдә юбиляр, агылсын моңлы көйләр. Сандугачлар үтеп алып, истәлек итеп силәр. Партбилен кулга алган, мәктәпкә ул юл салган. Күз ачып йомган арада бик күп дипломлы булган. Эшендә дә макталган, сынатмаган, данланган. Үзе дә сизмичә калган, бүген юбиляр булган. Булдың синдә юбиляр, агылсын моңлы көйләр. Сандугачлар үтеп алып, истәлек итеп силәр. Булдың синдә юбиляр, агылсын моңлы көйләр. Сандугачлар үтеп алып, истәлек итеп силәр. Юбилярны зурлыйбыз, уңышларны хуплыйбыз. Чын йөрәктән, саф күңелдән бергәләшеп котлыйбыз. Сиңа карап туймыйбыз, шәп син диеп уйлыйбыз. Синең өчен бокалларны күтәрмичә куймыйбыз. Булдың синдә юбиляр, агылсын моңлы көйләр. Сандугачлар үтеп алып, истәлек итеп силәр. Булдың синдә юбиляр, агылсын моңлы көйләр. Сандугачлар үтеп алып, истәлек итеп силәр. Зыкыр барышын күңелем миндә, матур юбилей белән тәбрик итәм. Бер алкыш сыгады.
İster gidip siler Buludun sinde yubiler Ağılsın mıngılık güler Sandıgaçlar ıtıp alıp İster gidip siler Sandıgaçlar ıtıp alıp İster gidip siler Открылся новый большой просторный магазин «Мегапланета» для всей семьи. Здесь представлена недорогая, комфортная, модная одежда и обувь для создания завершенного образа на любой случай, как для взрослых, так и для детей. Представлен богатый ассортимент мужской и женской одежды. Имеется отдел подарков, домашнего текстиля, а также игрушек. При покупке товара от 1000 рублей предоставляется дисконтная карта с 7% скидкой. Приходите, покупайте и экономьте. Магазин «Мегапланета» работает без выходных и без перерыва с 9 до 19 часов. «Мегапланета». Модно не значит дорого. Родителям учебников не выдают. Ты вот решил стать семьей, у тебя появились дети, и ты начал их растить. А как это происходит, где это происходит? Чаще всего как раз-таки ты выясняешь, что все делаешь неправильно. Когда эти существа вырастают, ты вдруг перестаешь их категорически понимать. Есть полное ощущение, что твой авторитет для них уже как-то не важен. Конечно, в этот момент хотелось бы слышать чей-то совет. То есть всегда должен быть какой-то там главный менеджер, который что-то понимает. Помимо того, что бывают благополучно какие-то проблемы, есть вообще катастрофические проблемы. Когда человек не понимает своего ребенка, а так человек так устроен, что ты
категорически не хочешь замечать, что у него какие-то расширенные зрачки, что у него как-то рассеянные какие-то реакции там. И самое последнее, что тебе приходит в голову, что у него давно проблемы. Как бы не было сложно, но попытайтесь запомнить. Это на самом деле очень простой телефон. 8 800 2122. Это детский телефон доверия. Бүгінгі тапшырыуыбыз тамам, сезгә тик уңышлар, бәхет һәм иминлек юлдаш булсын. Киләсе очрашуга кадәр сау булыгыз.